Муса Джалил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрында Башкортстанның халык шагыйре Мустай Кәримнең 100 еллыгы уңаеннан төшерелгән Мустай документаль фильмы күрсәтелде. Фильм презентациясендә республика президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Фильмны Казан тамашачысына тәкъдим итү чарасыннан Искәндәр Гыймалетдинов репортажы. Фойедагы фотокүргәзмәдән үк фильмның ни дәрәҗәдә әзерләнгәне чагыла. Кунаклар да күп. Алар арасында Мустай Кәримнең кызы Әлфия Кәримова, оныгы Тимер Булат та бар. Фильм башланганчы тамашачылар шигъри сүз көчен тыңлады. Режиссер Сәйдә Медведева Мустай аганы иҗаты, фикерләре замандашларының истәлекләре аша гәүдәләндергән. Мустай аганы мен бик язучы дип саныйм, бик шагыйрь дип саныйм, һәм бик драматург дип саныйм. Чөнки аның теге драма әсәрләре ул искиткеч, истә кала торган һәм бик уйландыра торган әсәрләр. Аның мен Прометейда уйнадым, башка әйберләрендә уйнадым, үзе киләдер, карыдыр ел һәммәсендә. Шуңа күрә мин аны белүем белән, аның замандашы белән булуым белән бик горурланам. Бөтен безнең татар халкының исендә кала торган шәхес ул. Фильм иҗат әһаленең биографиясын гына сөйләп чыкмый. Анда Мустай ага белән бәйле һәр үзенчәлек исәпкә алынган. Атаклы язучы, ләкин без беләбез бит инде ул татар авылында туып үскән Келәштә һәм бөтен гомерен башкорт әдәбиятын үстерүгә багышлаган, ләкин ул ана сөте белән аңа татар шигърияте кергән. Габдулла Тукайга инде ул мәктәптән иде. Дәртмәндләрне укып үскән, Бавичларны, Гафуриларны һәм Хәсән Туфанга ул инде шул кадәр илаһи итеп карый иде. Аңа багышланган аның шигырьләре дә бар. Хәсән Туфанның да аңа багышланган шигырьләре бар. Мәсәлән, шагыйрьгә нигә дәрәҗә, нәрсә аңа титул, патшалар ятлап алырлык шигырьләр яза бит ул Хәсән Туфан турында. Бу сүзне аның үзенә дә әйтеп була. Әлбәттә, Мустай Кәрим дәрәҗәләре дә бар иде. Премияләре бик күп. Социалистик хезмәт герое, ләкин шагыйрьлекне ул һәр вакыт иң югары дәрәҗәгә санады. Фильм рус телендә. Мустай аганың шигырьләре рус теленә тәрҗемәдә яңгырый. Бердән-бер татарча шигырьне Минтимер Шәймиев укый. Россия киңлегендәге фильмга әлеге шигырь юллары милли мизгел өстәде. Искәндәр Гыймалетдинов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан ялыклары.